Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. 9 балалар бакчасы ярты елга ябыла. Октябрь азагында мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә капиталь төзекләндерү башлана. Сарман трактындагы шыршыны 2нче урынга күчерәләр. Архитекторлар ни өчен шундый карар кабул итте, Гүзәл Шихапова ачыклады. Чаллыда кискен тын юллары инфекциясы белән авыручылар саны арта. Табиблар прививка ясарга чакыра. Чаллыда балалар бакчаларына капиталь ремонтның 2нче чираты башланды. Бу елы республика программасына 9 мәктәпкәчә учреждение кергән. Алар барысы да 30 елдан артык эшли. Ремонт күптән кирәк иде. Әмма ремонт вакытында балаларны кая урнаштырырга? Борчуга төшкән ата-аналар бүген безнең кайнар элемтәгә шалтыраттылар. Алан бакчасында капиталь ремонт октябрьдән башланырга тиеш. Бина 80нче елларда ук төзелгән. Биредә ремонтны күптән көтәләр. Балалар бакчасының инженерлык шелтәре авария хәлендә. Где ХВС, полностью менять. Вот же не зря он там затопляло, посмотрите. Инде без ничей страдать итәбез. Җылылык системасы начар эшли инде, родительләр күп вакытта жаловаться итәләр, что группалар салкын дип. Канализацияны алыштыра кирәк обязательно, уже бөтенесе череп беткән, электросистеманы алыштыра кирәк. Дигәндә частичный ремонт ясыйбыз да, шуның белән бетә, полностью надо алыштырырга. 4нче төркемдә хәл аеруча мөшкел. Батареялар әз генә җылыта. Тәрәзәләр тузган, балалар 7 кат киемнән йөри. Әлеге блоктан башларга дип уйлап торабыз, чөнки иң салкын группаларның берсе бу булып санала. Капитальный ремонт ул бөтен садик балалар бакчасында бара, без беренче түгел, соңгысы түгел. Шуңа әз генә түзем булсак, сабыр булсак, барса яхшы булыр. Капиталь ремонт нәкъ шушы блоктан башланачак. Тик балаларны кая куярга? Бирегә нигездә 3 яшьлекләр йөри. Ремонт вакытында аларны башка бакчаларга алмыйлар, чөнки урыннар юк. Тәрбиячеләр бу хакта ата-аналарга никтер кичә генә әйткәннәр. Сказали, и будет ли такая возможность оставлять ребенка дома, держать его дома 6 месяцев. Так как я работаю, у меня нету такой возможности. Сказали, что возможно это запах краски, пыль будет отражаться, возможно, на детях. Я не знаю, как они будут это все защищать, как перекрывать половину садика. Но вот говорят, что возможно будет такое, что дети будут очень себя плохо чувствовать. Быел Чаллыда 10 балалар бакчасына реконструкция уздырылды. Биналарны өлешләп ясадылар. Шуңа күрә бакчалар ябылмады. Бу очракта да эш шулай оештырылачак. Без балаларны балалар бакчасыннан бер җиргә дә җибәрмибез. Без аларны кем иде утыралар инде. Иде тутырга мөмкинлек бар. Кем иде эшли, әби-бабайлары юк, аларны без бүтән төркемнәргә таратабыз. Бүген Алан бакчасында ата-аналар җыелышы уздырыла. Мөдир капиталь ремонт турында игълан итәчәк. Ул өлкән төркемнәрдәге балаларны кайсы бакчаларга таратасаларын да әйтергә тиеш. 3 яшьлекләр буенча да ата-аналарга тулы мәгълүмат биреләчәк. Рим Әхмәтова, Луиза Сафуанова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Гес бистәсендә урнашкан гидротөзүчеләр урамын яңартачаклар. Бу максатларга барлыгы 74 миллион сум акча сарыф итәчәкләр. Биредә фонтаннар, уен мәйданчыклары, архитектура элементлар белән 4 ял итү зонасы булдырачаклар. Шулай ук велосипедчылар һәм җәяүлеләр өчен яңа юллар ясауда күздә тотыла. Әлеге төзекләндерү кысаларында яктырткыч баганалары да куелачак. Беренче төзүчеләргә багышлап монумент урнаштырырга ниятлиләр. Биредә бөек шәхесләр турында мәгълүмат та урнаштырылачак. Киләчәктә әлеге урам туристларны да җәлеп итәр дип көтелә. Сарман трактындагы чыршыны 2нче урынга күчерәләр. Аның урынында 5 катлы бина төзеләчәк. Спорт һәм сәүдә үзәге халыкка ял итәргә камаучылаячак. Чыршының яңа урыны кайда? Сарман трактында нинди объект төзеләчәк? Гүзәл Шихапова сюжетында. Зәп бистәсендәге чыршыны быел Яршаулы проспектының 2нче ягына күчерәләр. Ул Сергей Титов исемендәге скверның дәвамы булып торачак. Бу идея күпкә отышлырак дип саный архитекторлар, чөнки әлеге якта машиналар агымы әзрәк. 17-нче А комплексындагы буш урында күп санлы челтәрләр урнашкан. Биредә капиталь объектлар төзеп булмый. Шуңа күрә иң уңайлы вариант җәен дә кышында эшләүче ял итү урыны булдыру дип саный архитекторлар. Әмма проспектның 2нче ягында торучылар чыршыдан баш тартырга риза түгел. Вот подумайте, какой тут разгул. Тут помимо где елка, да, еще вокруг продают что-то там, шашлыки и прочее. А там мало будет. А приходит очень много народу. И люди привыкли, площадь большая, и там и детям можно, и горки. А там только будет елка, а вот такие уже ледяных построек не будет.
Әнеге мында тұрса бізді үйренген бетенді, мында тұрса ебеттеректер бетенді ол. Мында торговый центр. Торговый центр болады. Ну, олай болса, ол қожаларға билеген көрінейінде. Шыршының элеккеге урнында 5 хатлы спорт сәүдә үзәге булачак. Место знаковое, так как оно, в принципе, на сегодняшний день уже замкнуто вот этими проспектами, и в ближайшем будущем, может, вообще вблизи уже не будет их построек, то есть здание получается таком замыкающим. Наша идея была придать этому зданию именно такую скульптурность. Үзәк проектын шәһәр төзелеше советында бер тавыштан хупладылар. Шыршы яны территориясын төзекләндерүгә киткән чыгымнарны кем күтәрер, билгесез. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Олимпийский спорт комплексы янында якшәмбе мәктәбе һәм ширкәү яны алачыгы барлыкка килергә тиеш. Инде 4нче ел биредә Изге Ана Казан храмы төзелә. 52нче комплекс артында урнашкан җиңүнең 40 еллыгы урамында да кафедраль собор белән храм комплексы төзергә телиләр. Моңа кадәр бер катлы агач ширкәү булачак. Бина 50 кешене сыйдыра ала. Әлегә бу урында бушлык. Шәһәрдә кискен тын юллары инфекциясы белән авыручылар саны арта бара. Соңгы 7 көн эчендә Чаллыда 2000-нән артык авыру теркәлгән. Бу узган атна белән чагыштырганда 7%-ка артыграк. Баш, тамак авырту, борын тыгылу пациентлар күбрәк шуңа азарлана. Быел кискен тын юллары белән авыручылар саны сентябрь уртасында ук артты. Белгечләр моны салкыннар иртә килде дип аңлата. Ну, во-первых, избегать переохлаждений. Сразу в первый момент, сразу от начала заболевания принимать противовирусные, витамины, витамин С в большом количестве. Медицина учреждениеларында прививка ясыйлар, вакцинацияны айрыша укытучыларга, тәрбиячеләргә, медицина хезмәткәрләренә һәм халык белән еш аралаша торган белгечләргә узарга киңәш итәләр. Современные вакцины, они немножечко уже обладают таким мягким действием. В них меньше тех веществ, которые усугубляли бы состояние пациента. И даже в инструкции написано, что человек, перенесший заболевание органов дыхания, расстройство желудочно-кишечного тракта, и даже если не вышел с больничного, но состояние у него стабилизировалось и улучшилось, то он, находясь на больничном, может уже вакцинироваться. Бушлай прививканы яшәү урыны буенча теркәлгән сырхауханәдә ясатырга мөмкин. Вакцинация алдыннан пациентны терапевт карый. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Тукай районында бөртекләрне урып җыю төгәлләнде. Игенчеләр 152 мең тонна ашлык җыеп алдылар. Бу соңгы 5-6 елда рекордлы күрсәткеч. Гектардан 36 центнер икмәк чыкты. Урак соңга калса да уңыш яхшы дип хәбәр итә Тукай районы авыл хуҗалыгы идарәсе башлыгы Хайдар Сабитов. Хәзерге вакытта районда рапс уралары, бәрәңге, яшелчәләр, шикәр чөгендере һәм кукуруз җыялар. Көзге чәчү төгәлләнгән, туңга сыру дәвам итә. Игеннәр эшкәртелде 43 мең гектарда. Бүгенге көндә уңыш җыелган 153,344 тонна. Урожайыбызның район буенча 36,1 центнер туры килде. Аның значит иң күп урожай биргән көзге будай булды, 41,8. Калган культуралар әзрәк кимрәк бирде. Чаллы хоккей клубының язмышы билгеле булды. Барлык финанс проблемалар хәл ителде дип белдерде шәһәр мэры хоккей клубының уенчылары белән очрашуда. Сезонны башлап җибәрергә берни дә комаучаламый, уңышлы итеп уйнау сездән тора, җиңүләргә ирешегез дигән бурыч куйды Наил Мәхдиев. Бүген Чаллы клубы Курган шәһәренең юниор командасы белән очраша. Максат плей-оффка чыгып, медальләр өчен көрәшне башларга. Бүген гәмнәшләр, мин сезнең белән саубулашам, исән имин булыгыз. Вы купили Алмак. Почему? Маме ноги лечить. Ей назначили в поликлинике. Сама она не доедет. Будем лечиться дома. Акция до 27 сентября. Радуем скидками на Алмак 01 в аптеках Вита, Авито Экспресс и аптеках низких цен. Успейте купить выгодно. Треть за наш счет. Мясорубка всего за 1790, а стол за 6990. Корпорация Центр и Селдом. Все как для своих. Впервые в Набережных Челнах. Любимая Индия. С 28 сентября по 8 октября. Выставочный центр Экспо Кама. Московский проспект 140Б.
В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж.